Мәгариф темасы буенча практик өлешебез. Балалар, сорауларга җавап бирегез. Конституциябызның кайсы маддәсендә мәгариф турында сүз бара? Дөрес җавап 3-нче маддәдә. Өстенлек термины нәрсәне аңлата? Өстенлек термины мәгънәсе сүзлекләрдә иң әһәмиятле дип аңлатыла. Мәгариф тормышка йогынты ясыймы? Нинди? Мәгариф тормышка актив йогынты ясый. Ил гражданнарының белем дәрәҗәсе ни кадәр югары булса, аның икътисады һәм мәдәнияте шул кадәр уңышлырак үсеш кичерә. Гомуми белем бирүнең баскычларын санап китегез. Мәктәпкәчә белем бирү, башлангыч гомуми белем бирү, төп гомуми белем бирү, урта гомуми белем бирү. Һөнәри белем бирү баскычларын санап китегез. Урта һөнәри белем бирү, югары һөнәри белем бирү, анда 3 дәрәҗәне аерып чыгаралар. Бакалавриат, специалитет һәм магистратура. Югары квалификациялары кадрлар әзерләү. Мәгариф темасы буенча практик өлешебез тамам. Киләсе дәресләребездә күрешербез.